Maceralarni yaratам men. Ey do'stim, birga kulik. Konsoni, konsoni. Kim olanda mening bilan birga yuring. Kim sog'ishni yo'qqa chiqararga tiling. Kim u yolg'on ekranga tikilib qarang. Kim u bilmay shular tezdan bilirlar. Konsoni, konsoni, konsoni. Kim ekan u konsoni? Alдағы seriyede. Arasin! Seyyo hava yolları bilen ışığız. Biz uçuşqa hazır. Arasin! Tılsım yordamında dilese koyalagirge bula. Macerani neden başlayız? Ayya! Ғафу ет. Сабырлық білән көттің. Шалтырату үшін меңа бик ашылы түгелсіңдір бит. Мен жер тирәли әйләніп қайттым, шәп болды. Сөйләмә. Мен сені гіл күзәтіп тұрдым. Сен бір дә қорықмадың. Мен сенің білән ғұрурланам. Супер сәләтлелік! Сабыр ет. Әнейіңе тұтқарланабыз деп әйтейм әлі. Сәлем, көңіл ашасызмы? Әйе, әлбәттә. Нишек кенә әле? Хуп, қаласызмы әлі? Аха, ярай. Соңырақ сөйләшербез. Әтием, сәпиттә йөри белмәгән килеш супер каһарман була аламмы? Әлбәттә, кызым. Әйдәле. Без синең белән тагын бер йөреп карыйк, соңгы тапкыр. Ярый, алайса. Әйдә. Минем өчен син һәр вакыт супер каһарман. Супер сәләтлелек! Әйе, мин супер каһарман булам. Хоп, хоп, хоп! Куракма, мен яныңда. Ярый, әтием, ай! Әтием, ярдәм ит! Тутам. Әтием, имгәнмәдеңме? Юк, бар да яхшы. Мин югалдым. Барып чыкмый. Менә сиңа супер көч. Кем дә йыгыла ала? Иң мөһиме яңадан торып басу. Мин булдыра алмыйм. Кызым, дөньяда иң үшән кеше булсам да, мин йөри беләм бит. Кызык син. Я? Тагын бер йөреп киләбезме? Консони төркеменә гип-гип ура! Әйе! Ура! Булдырырмын дип уйлыйм. Шигем юк. Алга! Әтием, син мине тотып барасыңмы? Мин янәшәдә генә. Афәрин! Афәрин! Супер көч! Дөньядагы иң җитез кыз. Килеп чыкты. Мин ашам. Бик яхшы. Хәзер үзең дә булдырасың. Беләсеңме? Бу дөньяда иң әйбәт сәпит. Шулаймы? Соңрак мин аны бизәрмен. Ялтыраклар белән. Ул булдырды. Күр син моны. Кем җиңде? Бу минем кызым. Афәрин! Кызым минем. Алар шундый тиз үсә. Ай! Әнием, беләсеңме? Мин сәпиттә йөри беләм. Бу бик мөһим вакыйга. Котлыйм сине. Аша, Хлоя. Тәлинкәң тула әле. Әтием, тагын бер йөреп кайтабызмы? Әйдә хәзер үк барыйк. Кичке ашны ашадым, йокларга әле иртәрәк. Гафу кыяшым, бүген түгел. Бәлки иртәгә? Син бүген бик әйбәт йөрдең. Иртәгә минем белән йөреп кайтырга сүз бирәсеңме? Әлбәттә, хәзер ял ит. Ярый. Кадерлем, тышта яңгыр, кул чатырыңны ал. Ярый, алырмын. Уйлап таптым. Икенче юлы минем йөргәнне видеога төшерерсең, яме? Искиткеч фикер. Яле, Хлоя, апаңнан кем ашамадың?
Мен яңгыр астында да йөри алам шулай бит. Мен ябынча белән итек кие алам. Башта сиңа йокларга кирәк. Хушыгыз, супербикәләр. Киләсе сериядә. Кил әле монда куяным. Йөрергә өйрәнгәнең өчен сиңа бүләгем бар. Тадам! Кайсысы ошый? Алсуымы, зәңгәреме? Олылар беренче сайлый. Алсуы! Юк, әнием сайларга рөхсәт итте. Мин монысын алдым. Кызым, аның монысын аласы килә. Хлоя алсуын алсын. Бу гадел түгел. Нишләп барда аңа була? Зәңгәре дә әйбәт. Ул сиңа күбрәк килешер. Менә шулай. Сәя, синең сеңлең бармы? Юк, мин бер үзем. Бу уйлаганнан катлаулырак. Барысын аларга ярап эшләргә туры килә. Кон, сөйкем телли, ойнарга минем беләм. Кон, сөйкештики, мин юлым сезгә сәлам. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде.